Сылва ирин татарлары турында сөйләүебезне дәвам иттерәбез. Бүген без Пермь крайының Мәрәкәй авылына сәяхәт кыларбыз. Беренче чиратта әлеге җирлек үзенең бай тарихы белән җәлеп итә. Авыл әле Алтын Урда чорында ук корылган була. Ягъни бу татарларның монда җирле халык булуын, әлеге биләмәләрне үз кулында тотканын күрсәтә. Айзат Шаймарданов авылының бу һәм башка тарихи сәхифәләре турында сөйләр. Пермь татарларының кайсы гына авылына барма, җырлап, биеп, якты йөз белән караша алалар. Яше дә, өлкәннәре дә. Туган җиребез Мәрәкәй авылы табигатьнең иң ямьле җирендә урнашкан. Чыннан да Мәрәкәй авылы табигатьнең гүзәл бер урынында урнашкан. Авыл эченнән Талас елгасы уза. Авылның элеккеге исеме дә шуңа бәйле булуы бар. Бу авылның исеме элек Улы Теләс дип әйтелгән. Улы Теләс ул каян килә? Теләс ул Алтайдан килгән. Телец, озеро Телец, ул нашу яклардан исеме кайда шул килгән. Ансы бер версия. Икенче версия буенча Талас. Мәрәкәй авылы борынгы тарихлы авыл. Аның башлангыч чоры башкалардан нык аерыла. Алтын Урда чорыннан ук башлана. 600 ел элек уже әйтелә ул авыл булган. Буны исбат итә, бу бездән ерак түгел борынгы каберлек, борынгы каберлек беренче булып, анда хан кызы җыелган, күмелгән. Монда төрле халыклар яшәгән, татарлардан башка Удмурт, Чермеш. Бу җирләр урыс кулына төшкәч, ягъни татар ханлыклары таркалгач, татарлар тоткан биләмәләр бермә-бер кими. Күрше тирәдә урыслар яши башлый. Шуннан соң Суда, Медянка, Шарынина дигән урыс авыллары барлыкка килә. Татарлар бу урыннарга күчеп утырырга мәҗбүр була. Улы Тәрәс авылындагы хуҗалыклар да искәрмә булмый. Ахыр чиктә авылда Мәрәкәй исемле күп гаиләле карт нәселе генә утырып кала. Без Кипшах халкынан килгән, Ногай арыдасынан шуннан килгән халык. Мәрәкәй зиратында борынгы каберлекләренең күпчелеге хәзер 20нче йөз башына туры килә. Кул язмалары булды. Безнең атаклы муллабыз Хайдар Садыр Исламов Уфада укыган Ирзаттин Фахретдин. Ирзаттин Фахретдин. Шул 22нче елда аңа диплом биреп чыгара Уфа духовный мәдрәсәсендә. Мәрәкәй халкы элек сәүдә, аучылык белән шөгыльләнгән. Алар җыйнап аналар. Мәрәкәй авылы Бөек Ватан сугышында 39 кешесен югалта. Һәйкәлләрен яңартканнар, үстенә ярым ай куйганнар. Муса Җәлилнең Вахшат шигырен Мәрәкәйдә аеруча дулкынландыргыч итеп укыйлар кебек. Халыкны зур борынлы, ямсез бакыр күзле исерек майор өскә калыкты. Муса Җәлилнең авылга катнашы булмаса да, аны якын күрәләр. Моның үзенә күрә бер бәйләнеше дә бар. Мәрәкәй авылыннан сугышка китүчеләр арасында Нәҗип Гәрәевне аерым атарга кирәк. Ул әсирлеккә эләккәч, Идел Урал легионына кушыла. Анда Муса Җәлил белән таныша һәм аның тарафдары булып китә диләр авылда. Нәҗип Гәрәевне Җәлил гармунчы Урал егете дип йөрткән. 1944 елның августында Нәҗип һәм тагын 10 кешене Моабит төрмәсенә ябалар. Сугыш беткәч алар иреккә чыгарыла. 46 елда ул үз авылына кайта. Нәҗип Гәрәев күп еллар Мәрәкәй башлангыч мәктәбен җитәкли, аннан Шарынина авылы мәктәбе мөдире булып тора. Ләкин бүген авылда инде мәктәп юк. Балалар рус авылына йөреп укыйлар. Без үзебездә булган вакытта, мәктәп булган вакытта татар телен 5 сәгать укыта идек. 2 сәгать уку дәресләре, 3 сәгать грамматика дәресләре керәйде. Хәзерге вакытта рус мәктәбендә укыган балаларга 1 сәгатьтә татар теле кертелми. Һәм шуңа күрә балалар татар хәрефләрен танымыйлар да. Күп вакыт менә кичкенә балалар да очрыйлар русча сөйләшәләр. Хәзер Мәрәкәйдә яңа мәчет салынган. Бу зур өметләр уята, чөнки аны дин һәм мәгариф үзәге итеп кормакчылар. Бу һәм авылның бүгенге яшәеше хакында киләсе чыгарылышта карарсыз. Айзат Шаймарданов, Татарлар, Пермь крае.